Һәм инде бу 3 яшьтән 7 яшькә чаклы балалары булган Оскаремне 340 гаилә безнең районда 19 миллион 742 мең күләмендә пособие алган булып тора. 848 гариза тапшырылган булса, шуның 502-се таләпләргә туры килмәү сәбәпле кире кагылган булып тора. Күп балалы гаиләләргә балалар бакчасы өчен түләүгә 100% компенсация 102 гаиләгә билгеләнгән булып тора. Менә бу да бик күп ярдәм. Гаилә кереме һәр кешегә яшәү минимумына җитмәсә, 3 яшькә кадәрге балаларга дарулар алу өчен без инде узган елда моны аңлатып киткән идек. 5000 сумлык сертификат бирелә. Башладык һәм бу 2020 елда 173 балага 86,865 мең сум сертификат тапшырылган булып тора. Бу да бик зур социаль ярдәм булып тора. 5 һәм аннан күбрәк баласы булган Оскаремле 26 гаиләгә контракт нигезендә 3 миллион 435 мең 779 сум күләмендә ярдәм бирелгән. Бу да шулай бик күп ярдәм. Һәм инде бу елдан Оскаремле гаиләдә туган сабыйларга Татарстан Республикасы Президенты исеменнән бүләк тартмалары бирелде. Һәм инде монда безнең 64 гаилә, ялгышмасам, 8 мең тирәсендә Елебит Ләйсәнфатовна суммасы шушы мине ярдәм тартмасының инде менә шуннан безнең 64 гаилә файдаланган булып тора. Тагын безнең 2018 елның 1 январыннан бирелә торган 3 ел авыл җирендә яшәп 25 яшькә кадәр беренче баласын тапса 50 мең, 29 яшькә кадәр өченче баласын тапса 100 мең сум күләмендә түләүләр дәвам итте. Һәм инде безнең узган елда 58 гаиләгә 2 миллион 900 мең сум күләмендә, өченче һәм аннан күбрәк бала тапкан 20 гаиләгә 2 миллион сумнан артыграк күләмдә ярдәм бирелгән. Һәм инде 2018 елның 1 январыннан соң беренче баласын тапкан, я булмаса уллыкка алган хатын-кызларга 239 гаиләгә 24 миллион 236 мең 849 сум күләмендә түләүләр башкарылган булып тора. Түләүләр инде балага 3 яшь тулганга кадәр таләпкә түләнгән булып тора. Һәм менә монда инде таблицада алдагысында күрсәгез, безнең инде 5-нче санлы бүлекчә дип атала. Һәм менә шушы безнең бүлекчә аркылы 11966 кешегә 87 миллион 505 мең сум күләмендә ярдәм күрсәтелгән. Бу инде менә безнең 26232 кеше яши икән районда. Шуның 11 меңе бу 3/1 дә күбрәгенә ярдәм ителгән дип атала. Һәм инде соңгысы безнең менә монда эшкә урнаштыру. Безнең инде планга куелган булса 14, без инде моны арттырып үтәгән булып торабыз. Һәм 34 кеше эшкә урнаштырылган булып тора. Һәм профессиональ укыту, бу моның инде тоже критерийлары бар иде. Декрет ялында булганнар, безнең инде 3 планда булса 5 кеше укытылган булып тора. Һәм инде моңа 241 мең 28 сум күләмендә акча үзләштерелгән. Һәм инде бу категория кешеләр бушка укытылган булып торалар. Үз мәшгульлекне урнаштыру буенча безнең планга куелган 100% күләмендә үтәлгән булып тора. Һәм инде 5 һәм аннан күбрәк балалары булган гаиләләргә 47 гаиләгә безнең 5 миллион 258 мең күләмендә булса, безнең инде 78, менә бу 47-гә карата 78 шулай күп ярдәм күрсәтелгән. Суммасында инде әллә ни аерма юк. Барысы монда инде һәрберсен таблицада күрәсез. Һәм менә шушы бөтен төрек озактан була бит инде безнең итеп. Булар